Фронттан ялкынлы сәлам. Атай, һеҙҙең бөтәгеҙгә лә күп сәләмдәремде ебәреп ҡалам. Һеҙҙең һау сәләмәт йәшәүегеҙҙе теләп ҡалам. Шулай уҡ Яһангир бабайыма, Хәҙисә инәйгә, Мостафаға, Хәлиҙәгә, Гөлсаһиҙа еңгәгә һәм балаларына, Хәйрниса апайға һәм балаларына, Камалетдин бабайыма, Бибинса инәйгә һәм балаларына, күрше-күләндәргә, ағай-инәләргә күп сәләм әйтерһегеҙ. Хат яҙылған 31 июль 1944 йылда. Менә был икенсе хат башлана, баш һүҙен генә ҡарайыҡ. Германиянан сәләм. Ни хәл, Хәлиҙә апай? Был хаттарҙы яугир, яҙыусы, ғалим Ҡотошев Рамаҙан ағай яҙған фронтта йөрөгән саҡтарында, яу ҡырҙарында. 24 йылғыларҙы 1942 йылдың августында армияға алдылар. Беҙ ул ваҡытта 5 кеше трактор бригадасында эшләп йөрөйөнөк. Мин трактор бригадаһының иҫәпсеһе, башҡа иптәшләр трактористылар. Мин дә аңа тиклем тракторист булып эшләнем. Шул 5-беҙгә лә повестка килеп төштө. Әлбиттә, трактор бригадаһының бригадиры Минғужа ағай Субханғолов бек аптырап ҡалды инде. Мына хәҙер бойҙай ураға килеп еткән. Бер трактор тороп ҡалам бит. Ни эшләргә тейеш? Был военкоматтың башы бар микән тип, военкоматты ла әрәләп ҡарай. Шулай итеп, иң тәүге булып беҙ Сафа Шаймырҙанов белән фронтҡа сығып киттек. Мине Өфөгә алып килделәр. Өфөлә ул ваҡытта Севастополь зенит училищеһы эшләп ята ине. Ул Севастополдән күсеп килгән, Өфөлә уже эшләп ята. Мине шунда ебәрҙеләр. Беҙ ул ваҡытта шул тиклем патриотым инде, мин аңа бармаҫҡа тырышып ҡараған булдым. Ни эшләп беҙҙе фронтҡа тип алдығыҙ да, мындай эш уҡытырға уйлайһығыҙ тип, шундай хәбәр һалдым. Миңә шулай итеп аңлаттылар инде. Фронтта һалдат ҡына кәрәкмәй, офицерлар да кәрәк, командирлар да кәрәк. Шулай булғас, һеҙҙе уҡытырға тейешбеҙ. Мин Өфөлә 6 ай уҡып сыҡтым да, февраль башларында фронтҡа ебәрҙеләр. Тәүлә Мәскәүгә бардык. Мәскәүҙән беҙҙе Брянский фронтына ебәрҙеләр. Брянский фронты ул ваҡытта хәҙерге Брянский тирәһендә фронт тотоп ята ине. Яғни беҙ Орел-Курск дуғаһына килеп төштөк. Ул фронт бик оҙаҡ тора ине мында. Мәскәүҙән немецләрҙе ҡыуғандан һуң, шунда килеп туҡтағандар да, шунда бик оҙаҡ итеп торалар инде. Ике яҡтан да ер аҫтына һаман ныҡлап күсеп керә баралар немецләр дә, беҙҙекеләр дә. Беҙ фронтҡа килеп төшкәс, бер аҙ аптырап ҡалдыҡ. Был фронт тигәндәр шулай була микән ни? Бер инде тауыш юҡ, атыш юҡ, ни юҡ. Шунан аҙараҡ күнә башланыҡ инде. Был буласаҡ. Һөжүм алдынан шундай тынлыҡтыр инде тип. 5 июльдә немецләр артподготовка башланы. Алар һөжүмгә китергә тейеш булған икән. Ләкин ул һөжүм тонсоғып ҡалды. Шунан беҙҙекеләр инде ҡайһы бер урындарҙа 10-15 километр артҡа сигенделәр. Ләкин аҙаҡ 15-20-ләрендә беҙҙекеләр артподготовка әҙерләп, шул тикле тур һөжүм булып китте. Аҙаҡ немецте әрләй башланылар һалдаттар. Нишләп был немец туҡтамай ҡайһын ҡайыр төшкәрәҙерәк, ҡыуып етеп булмай бит тип. Беҙ уже Украина ерләренә барып сыҡтык. Шулай итеп, Орел-Курск дуғаһында, әлбиттә, ул бик ҡаты һуғыш булды. Аны мына освобождение кинокартинаһы ҡараған кешеләр күҙ алдына китерә ала торғаннарҙыр. Анда ғүмерҙә булмаған танк һуғышлары булды. Ул кинола әле ул яһалма рәүештә эшләнгән. Беҙ аның ысын һуғышын күрҙек. Бик күп кешеләр ҡырылды. Эш шунда 2 яҡтан да миллиондан артыҡ кеше тупланғайны был дуғала. Немецләр яғынан да 1,2 миллион артыҡ, беҙҙең яҡтан 1,4 миллион кеше булған. И хәҙерге техника, танклар, самолетлар барыһы ла мында бик ныҡ тупланғайны. Шулай итеп, был һөжүм беҙҙең бик ныҡ булып китте инде. Беҙ 43 йылдың көҙөнә уже Украинаның баш ҡалаһы Киевте барып алдык. И 43 йылдың аҙаҡларында
ноябрь айларында, октябрь-ноябрь айларында Днепрді фаршировать еттік. Адағы енді 44-ші жылда Польша ерлеріне кіріп кеттік. 45-ші жылда біз уже мына ошы күнлерде айтайық 50 жыл элек мынан ошы күнлерде біз Одер янындағы Кюстерен деген крепосте тұра енік. Ол крепост Берлинден не бары 90 километр. То есть бүті башқа фронтларға қарағанда біз ең яқын тұрған ғаскерлер болып шықтық. И мына шул Кюстерен деген плацдарм крепосттан біз 16 апрельда 45 жылдың Берлинге hüjumға еніп кеттік. 1 майда 45 жылда уже біз Берлинді урап барып, түн жақтан Берлинді барып, уже бүтінлей алдық. Тәугі тапқыр мен ана шу Орел Курск дұғағында яраландым. Екінші яралануым Польша ерінде болды, ол Висла елғағын аша шыққан уақытта яраландым, контузия алдым. Үшіншісі Германия ерінде. Әдгіне даваланам да тағы шәсімді қуып кетіп, шулай өзімнің шәсім біле қуғышты бітіріп, тамамлап қойдым. Уважаемый Рамазан Нургалевич, на ваше письмо сообщаем, что документальный фильм «От Волги до Берлина» на экраны не выходил. Но для того, чтобы узнать, кто из операторов снимал вас весной 45 года на Одере, мы пересылаем ваше письмо к кинорежиссеру-оператору Алексею Алексеевичу Лебедеву, который обладает обширным материалом о фронтовых операторах. С уважением, директор Союза информкино Голубь. Бұл 45 жылда киноға шырғандар болып сағамыны? Юлай қосты. Мен бүгін күні түшірмейлер. Мен оғыш бүтер елді мұна апрель айында 45 жылда ана шу Кюстерен крепосында тұрған уақытта мені кино документалист келіп түшірді. Мұна қадыр фамилияхында ұнытқаным, ол оператордың. Мұна шының үшін мен өзімдің кадрларды іздеп язғайным. Мына шуны таба алманық бетенді. Ол вақытта мен яшинім, менге 21 яшини кинола түшкен қадір өзімегіне түгіл, менің еенлерге бек қыдық болыр ені ол. Рамазан ағай, әдің мінен бір үйлескенде, әз сондайды бір көңілді тетіреткіз вақиға тұранда сөйлегенігіз. Германия ерінде үргенде өдегіздің ауылдашығызды ізлеп, табып туған яқты хағынып, бір хұзурланып отырғанығызды. Ауылдаш білен хат алыша тұрғайын. Ол Муса Йосипов біләніне. Хаты бик тез келі. Мұна язған күні келіп кете. Бір-бір бізді білмей бізді. Қайда біз тұра болады енді. Шына мен анан бір хатымда құранымды. Хен өзіңдің тұрған еріңде бәлкей харфлер өргіне ядып қоялы. Теге ядып қойған бетінде хаты келді. 25 миллион. Бәй 25 миллион ол менің іргілегіне бет. Кеттім тегіне ізләп, әдірек күстанішілер алдым енді барып таптым. Мен фронтқа кеткенде Муса бәлкей генә болып тұрып қалғайын алу. Хәзер енді егет болып өсіп кеткендегі. Мен келгәш бек аптырап қана түгел, ялап ебәрді. Ол сержант ені ол вақытта мен енді үлкен лейтенант. Командиран хорап алдым да Балтық бойына шығып кетіп, ол түнжақ Германияла болды бұл хал. Балтық бойына барып, ятып шонда әдірек түшіріп алдық. Yırlaşıp oturduk. Yana kaya yanaş gitti. Oy hona haraga. Aşık kadar kay Yahala şaşkıga ay aşıkadar hakkaya boyahala Aşık kadarıga ittişip vafatı bulağa
Yanıkta yanar kaldı şola yaş kanam. Yanıkta yanar kaldı şola yaş kanam. Рамадан Нурғали улы Құтышев 1948 елда армиянан қайта. 1948-51 елдарда Башқұртстан Юғары Советі Президиумының протоколдар бүлігі мүдирі болып эшләй. 1951-1953 елдарда Юғары партия мәктәбендә укый, Азақ партияның Башқұртстан өлкә комитетында фән, мәдәният бүлігі инструкторы, Қызылтаң Совет Башқұртстаны газеталарында мөхәррир урынбасары булып эшләй. 1963 елдан алып 30 елга якын Өфө авиация институтында укыта. Философия фәннәре кандидаты, доцент, әле хаклы ялда. 50 елдан алып республика газеталарында, журналдарында мәкаләләре даими басылып тора. 2 китап авторы, тагы 3 китабының кулъязмаһын нәшриятка тапшырган. Тормыш юлдашы Галия апай менән бергәләп 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергән, 6 яндәре бар. Вечерний Уфа газетінің 1988 ел 13 август санында күренекле әдибебез Газим агай Шафиковтың «Его светящаяся песня» дигән мәкаләһе басылган. Мәкалә халык ырчысы Сөләйман Абдуллинның иҗатына арнала һәм анда шундай юлдар бар. Журналист Тахауи Казыков, которого я хорошо знал, рассказывал о гибели отца Сулеймана Абдуллина. Тот бросился под вражеский танк, обвязавшийся гранатами. Ваш муж, стрелок-красноармеец Абдуллин Аюб Давлетович, уроженец деревни Утягулова Зянчурского района, верной воинской присяге, проявив героизм и мужество, был убит 27 октября 1943 года, значится в извещении, которое получила семья героя. Сөләйман агай, минең белүемсә, һезнең атайыгыз Аюб Абдуллин һугышка тиклем Касмарт буйларының данлы йырсыгы булган. Һәм һугышка сакыру кагыз алгач, китер алдыннан һезгә васыятын калдырып киткән түгелме? Бүгінгілей көз алдымда ертәгә китам тигән көнде атай менән авыл ыргәһендәге Бердыгыл тауы өстенә үрмәләнеп күтәрелдек. Анда менеп баскас, атайым ерактарга карап тордыла, еракка Касмарт буйларына карап бер озон көйдө йырлап җибәрде. Бик озак йырлагандан соң йырлап басып тордыла. Миңа ла бер-ике һүз әйтеп китте, улым, йырыңды ташлама, өмір буе йырла. Дөнья хәлен белеп булмай, йырыңды ташлама, үскәс Өфөгә барып йырла, дип әйтеп китте. Атайым Касмарт буе дигән йырды йырланы тау башында. Ошо йыр минең гомер буе күз алдымда торды. Әле Бүйік еңеудің 50 еллы тулып килгән көндәрдә атайымның васыяты, атайымның әйткән һүзләре, Касмарт буйларын ташлама дип әйтеп киткән васыяттары һаман күз алдымда тора. Һаман да исләп шуны йырлап йөрим.
Шул яктарга караптай бер Минең Гомаров Зәбир Ялал улы исемле агайым бар. Ул һугыш һәм хезмәт ветераны. Рабкурлар урамында яшәй, адрес язылган. Йыр, моң хазинаһы туплаган кеше һугышка киткәнгә тиклем Курайда, мандолинала, гармунда өддереп йөрне иткереп уйнай һәм йырлай торгайны. Авыл халкын таң калдырып, уларга рухи азык бирә ине. Һугыштан бер кулын калдырып кайтты. Хәзер гармун, мандолина Курайда уйнай алмай. Пианинала бер кулмен уйнай. Башкорт халык йырларын яратып йырлаган сагында без тын алмай йотлыгып тыңлайбыз. Менә шундай хат Хайрин Сапайдан килгән инде. Мен 1926 елда Сәгыйт авылында Зенчар районында туганмын. Шул авылда мен 4 класста беттім. Күрше Байш авылында 7 класс бітіп, Абзан деген 30 километр ауылдан Абзан ауылына 7 классқа оқырға бардым. Абзан орта мектебінің да 9 класс біткәс, мені армияға алдылар 43-ші елдің күдінде. Меңе әлі 17-лі тулмаған ені. Сөнки мен 26-шы ел түгілмен фактически. Мен 27-ші елдің февралында туған кішімін. Біздің ауылда 26-шы елғы егітлер хигет ені. 27-ші елғы мен бір өдім. Шул 26-шы елғылар белән бергә язылып, 43-ші елда көдендә киттем Ошқа. 10 классы бітмәді, 9 классы біткәс, мен алдылар армияға. Мен служит еттім адырақ Оренбургская облыста, Калтубановка деген станцияда. 44-ші елдің августында кеттік біз фронтқа. Мен иләктім бірінші Украина фронтына. Күнбайыш Украинала уже мен кірдім Ошқа. Бітті Күнбайыш Украинаны өттім. Польшаны Күнсоғыштан Күнбайышына тиклем барып кірдік 45-ші ел Германияға. 22-ші февральда 45-ші елдің енді Ош бітір алдан Берлинге 60 километр ғана қалғас мен ауыр яраландым. Қолды юғалттым. Бек ұзақ яттым госпитальда. 3 ай ятырға толды мене госпитальда.
Анан кайттым. Кулһыҙ. Кайтып кергәс, бик күп халык йыйылды. Туганнар, күршеләр, белгәннәр йыйылып мине карайлар кулды. Мен уйнай торгайным. Курайда бик яхшы уйнай торгайным. Мандолинала, скрипкала, гармонда уйнаным. Авылда бер музыкант инем. Мине бик алып йөри торганнар ине. Йыелышларга, ул ярышларга, олимпиада укыган вакытта олимпиадаларга беренче урында ала торганым. Даже 37 ел Зияншура районының Исәнғол авылында үткән ярышта Курайда мин беренче урында алдым. Өлкәннәр белән бергә ярышып уйнап. Шул вакытта мин уже миңа 11 яшь булгандыр инде. Шул вакытта мин уже белә торган идем. Озын көйләрдә уйнай торган идем. Минем атай мәрхүмдә, әсәй мәрхүмдә бик ерсе булдылар. Алардан өйрәнеп алдым инде бөтә көйләрдә. Шул даже бала вакытта мин бик әйбәт өйрәнеп алдым бөтә озын көйләрдә. Ну, уен була торган бит инде халык ул вакытта бик ихлас була торган, күңелле була торган. Даже хугыш булуга карамастан ялан аяк, бер нәрсә кыймаган, иштән кайтабыз. Ул ару дигән нәрсә юк, клуб та юк. Айда кайда туры килә, йыелабыз. Күбрәк инде мәктәптә йыелабыз инде, шул парталарны куябыз да стенага шунда үткәрәбез инде. Күндә дигәндәй уен. Ну, мине калдырмайлар инде. Потому что минһез уен түгел. Бер генә дә музыкант юк. То Курайдан башлап ибәрәм, гармон белән уйнап бетә торгайным инде. Инде арыткан уйнай торганнар ине, иртәнге таңга тиклем. Менә шундай яшьлек белән яшьлек үтте инде мен кайткас, хайпап карайлар. Кулды хайпап карайлар. Ой. Елашалар. Зәбир агай, олар бит инде мына еңү келер, еңү матур көндәр келер. Зәбиребез кайта ул безне бейтер бер нык итеп байрам итәргә дип көткән халык бит инде. Шулай инде чөнки авылда бер генә ни бит инде музыкант, алар шулай уйлайлар инде. Зәбир агай, мына атайга да сәйгез, бек талантлы кешеләр булды дигез, күп йөрде белде, шулардан отып алдым дип. Йырларга отып алуы иңнәрәк әлбәттә, шулай да бит музыкаль инструментларда уйнаганнар. Курай ярай урманда үтә, Курайда алдың. Бер айдан күреп калдың да, өйрәнә башладың. Әмма мандолина, скрипка, гармон авыл йөрендә бит карап утырып өйрәнер кешеләр юк. Шулай мандолин алуы бик авыр булды. Авыр вакыт, 40 ел укып йөргән вакытта абзанда атайды көсләй мандолина алып бирде инде. Скрипканы бер иске генә скрипканы ремонтлап, куршап, ул арайында авылда бер генә ине, шунда уйнап. Инде гармонда мин күрше Байыш авылына барып өйрәндем. Чөнки безнең авылда бер гармонда юк. Күрше авылда бер әбидә гармон бар. Улы киткән хугышка. Мин
бұл әбейге утын алып келемді, ат білән урмандан, бір ек утын алып келем, меңе бере тұрғайны бір атнаға ойнарға. Шулай етіп, мен қыш бойына утын ташып, инайға гарбонсы болып кеттім. Қазір қолды жоғалтып қайтқас, құрайда ойнап болмай. Сүнкі үш тешікке ете, атқа екі тешікті бетінде қаплап, болмай қаплап. Скрипка ойнап болмай, мандолина ойнап болмай. Мен айтам, қыт балалар үйрендікілер, алайым әлі пианино. Әлі бұл енді 60-шы жыллар балаларға тек пианино алып бердім. Балалар адғыла ойнанлар, таштанлар. Мен өзім музыкант болғас, өзім ойнарға кіріштім. Өзім пианино ойнап, өзім шында ерлап ебәре тұрған енім. Ақмарғына бойы бигірәк емілі оқыт ирмәләр қырып яйләргә оқыт ирмәләр қырып Қайдағына бархаңы дос іші кәрәк қарышы сығып атыңа бәйләргә қарышы сығып атыңда бәйләргә. Зәбир Ялал улы Гумәров 1944 елда ауыр ярланып һугыштан кайткас, колхозда кладовщик, бригадир, бухгалтер булып эшләй. Урта мәктәпте тамамлай. 1949 елда партияның район комитетына эшкә сакыралар. Югары партия мәктәбен тамамлай. МТСта политотдел начальнигы, совхозда партком секретаре, райсовет председателе, партияның Яңсура район комитетының икенче секретаре булып эшләй. 1982 елдан алып Өфөлә яшәй, хаклы ялда, әле лә әмәгать эшләрендә әүдем катнаша. Тормыш юлдашы Зоя Әхмәт кызы менән бергәләп 3 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергән. 8 яндәре бар. Фатих Сайфулла улы Хөснуллин сыгышы менән Татарстан Республикаһы Баулы районы Кызыллык авылынан. Фатих агай, минең белүемчә, һез армияга чакыру кагыдын 1942 елның 12 июлендә үзегезгә 18 яшь тулган көндә алганһыгыз. Һәм көмеш телле гармоныгызда уйнап, туган яктарыгыздан хушлашып, фронтка киткәнһегез. Әйе.
Төнне туган көне тулу белән китерделәр миңа 18 яшь туган көнлек армиягә, фронтка китәргә чакыру кирәк. Ну, 2 көн вакыт бар я, шул 2 көн эчендә тарантаска аппарат җиктереп, ул вакытта бик молодой тарантас аппаратлар җигү. Җегетләрне, кызларны утыртып, үзебезнең Кызыллык авылын гына түгел, күрше-тирә авылларында урап, икенче гармония минем, тоже бик яхшы гармония, әтидән калган. Үздереп уйнап, чыктым урамга, бик күп кеше чыга торган, кычаклыйлар, юбалар, исән сау урап кайтып, бик теләкләр теләп калдылар. Ул заманда популяр көйләр бит, хәзерге вакытта уларны. Сарман, Арча, Шыгыр, Минзәлә. Мин шуларның Шыгыр көйен уйлап киттем. Ул Шыгыр дип аталмыйдыр, ул вакытта ничек аталгандыр инде. Менә хәзер шуны искә төшереп, сугышка киткән көйне уйнап күрсәтәм мин сезгә. Безнең заман 24нче елгы егетләрнең язмышы барсыны кыза бердер инде. Сугыш кырлары, сугыш инде. Аны барыбыз да беләбез, нәрсә икән, мин барсын да күрдем. 1944 елның башында Белоруссия сазлыкларында мин пулемет чыгым. Русча әйткәндә окончательно эштән чыгып, ишеп, аякларны туңдырып, госпитальгә кергә туры килде. Шуның белән сугыш кырлары миңа яңадан эләкмәде. Узак еллар госпитальгә йөрдем. Москва кырында, Одессов шәһәрендә госпитальдә яткандан соң мине өйгә кайтардылар. Тояк белән кайттым. Инде физик эшкә ярамагач, мин кичкенә вакытта рәсемне ярата идем. Рәсемнәр мәктәбенә укырга кирдем мин. Ул мәктәп Средняя Азияның, Урта Азияның Самарканд шәһәрендә, шунда 9 ел эчендә аягым да әкренләп төзәлә төште. И сәнгать училищесын бетереп, рәссам булып киттем. Бүгенге көндә мин Октябрьский шәһәрендә яшәйм, Башкортстанның. Аллага шөкер, гаиләм дә әйбәт, үзем дә бик әйбәт сизәм, диргә була үземнең яшькә караганда. Һәм шушы бүйек җиңү бәйрәмен шатланып каршылам. И туганнар, сезне барыгызны да шушы менә кулымдагы тәльян гармун белән үзебезнең заманда яратып уйнала торган көйне уйнап, каскарат уйнап тәбрик итәм.
Әгәр дә һугыш булмай торган булһа, ул вакытта мин я һәйбәт музыкант булыр идем дә, я һәйбәт рәссам булыр идем. Уга минең булдыклылыгым бар инде. Музыкага өйрәнә башландым мин. Икенче класста укыган вакытта 9 яшендән. Минең картатаем бик оста кеше була торгайны. Ул миңа тактанан скрипка яһап бирде. Шул скрипканы икенче класста көз вакытыннан уйнай башлаган булдым үземчә. Уны көйләп бирүче булды бездә Бүләков Хәлил Гәҗизович. Һәйбәт кенә скрипкасы була торган ул безнең авылда. Ул миңа күрһәтеп бирде ничек уйнарга. Язгыһын минең бер олатаем килде. Ул Үрмәкәев уелдан ине. Бик оста скрипкасы, кулдан скрипка яһай торгайны. Ул мине уйнатып караны ла, улым мин һиңа скрипка яһап килтерәмен тине. Күрәһең уның әзер булгандыр инде. Безгә алып килде яһалган скрипкаһын. Футләре бар, гадәмгә скрипка эшләнгән кулдан, буялган матур. Шуннан аны минең картатаем бер кәҗәгә һатып алып калды. Бик һәйбәт кенә скрипкасылар булды бездә. Наджаров Вәкил дигән укытучы булды, ул һәлак булды һугышта. Һәлак булды ул укытучы. Бик оста скрипкасы була торган Наджаров Вәкил. Уның уйнаганнарын тыңлай торгайным, башка кешеләрнең уйнаганын карай торгайным. Бала булгас безне концертка индермәделәр. Тәҙрәннән дә тыңлай торгайным, кай вакытта уларның уйнаганын. Шулар булып килештереп, өйгә кайткас хәзерләштереп карай торгайным скрипканы. Шул тыңлап өйрәндем инде, шулай итеп 41 ел филармонияга осталарды ия башладылар. Шунда мин филармонияга эләктем. Филармонияга ул вакытта Мәскәүдә буласак искусство декадаһына әзерләгәннәр. Бына ана шунда инде оркестрда уйнаным инде. Уларның араһынан иптәшләр бар ул әле минең. Хәзердә мәсәлән, Әхмәт мына бу художник. Ул да уйнаны. Ул примала уйнаны. Шулай итеп, һугыш башлангайны, һугыш башлангас, бөтәбезне таратырга мәҗбүр булдылар. Армия калдылар 20 гыйнвар 43 елда. Бынан якын Бузулук дигән кала бар. Орынбор өлкәһендә. Шунда күчеп килгән пехотный училище бар иде. Астерхан пехота училище. Шунда курсант итеп алдылар тәүдә. Бунда курсант булып йөрдем мин гыйнвар, февраль, март, апрель, май айларында. Һугышка кеше yetişмәгәндер. Кемдер анда добровольно үз ирке менән һугышка теләй. Шуларны бөтәһендә алып фронтка ебәрделәр инде. Без башланык һугышырга 43 елда 15 августыннан. Ул вакытта немецләрдә кавалар ине Курска Орел дугаһынан кавалар ине. Бу 3-нче танк армия шунда кушылды. Бик көчле булды бомбежка. Даже хатта прям сыгып йөрерлек булмады. Бер ничек тә маскировка иткән урынны булса, бөтәбезләп таба ала торганнар. Самолетлар бик күп булды. Уга каршы торган берәү дә булмады. Бер кем каршы торманы уларга. Улар каршылык күрәтләр тик шул самолет менән Днепрога тиклем. Безне тәүдә десантниклар составында сыгардылар. Ardına boyu безне кыстылар Днепрога, ardına boyu без һаман да шул алдан касан безнең 3 танковый армияның 60-нчы, 61-нче, 62-нче бригадалары фаршировать итеп сыгып беткәнчә безгә бик кыста булды. Буны шунда мин тәүге мәртәбә ранен булып чыктым. Һугыш беткәч безне Япон һугышына алып бардылар. Унда без Монголияның границасына индек. Забайкальский фронт, Байкал аръягы фронтына эләгеп. Шул баягы таулары бар бит инде. Хинган, Большой Хинган аша үтеп. Без барып еттек инде. Нишләгән камаган, аларның Квантунский армияны камаган урынга барып еттек. Шуннан
Япондарда хугыш бөткәч, безне неге Кореяга сыгарлар, Кореянан аръягына без кайтып килдек инде. Минең онытылмас иптәшләрем дә бар. Ул инде без 9 классты бергә укып беттек. Тугызбаев Габбас Ярмөхәмәт улы. Уны мин һәр вакытта хәтерләйм. Уның турында язырмын да дигәнем газетага. Язу куәсе бик көчле түгел минең. Вот. Аның портреты бына инде. Ул фронттан 3 мәртәбә ярәхәтләнеп, шуннан һуң кайтты, авыру булып кайтты һәм шул фронт аркасында һәлак булды инде кайткаста. Шул авырулар аркасында һәлак булды. Мин аны һәр вакытта хәтерләйм. Уның белән без 9 класс беттек, армияга бергә бардык, пехотный училищеда бергә булдык, 3 танковый армияда бергә булдык, тик аерылдык, мин яраланып калдым. Ул ниндәйдер бер Малишкевич дигән бер егет була торган яралангайны, ботыннан яралангайны. Шуны алып сыгабыз дип киткән вакытта мин аны күрмәй калдым. Ул кайтманы иртәгә безнең дигә огневой позицияга. Мин дә яраланып сыгып киттем. Унан һуң минең иптәшем бар Шәмсиев, Рәүф хәзердә. Мына бу Шәмсиев, Рәүф һәм Тугызбаев Габбас. Мин өчәүбез бергә иптәш була торгандык. Аерылмадык бер-беребездән. Данияр Искәндәр улы Ильясов 1946 елда армиянан кайта. Темәс педагогия училищеһын тамамлай. Елайыр районының мәктәптәрендә укытучы, укыту эшләре буенча мөдир, директор булып эшләй. 43 ел педагогик стажы бар, әле хаклы ялда. Елайыр районының Яманхат авылында яшәй. Тормыш юлдашы Миңниса апай менән бергәләп 2 ул, 1 кыз тәрбияләп үстергән. Ияндәре бар.